Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulihil kerim ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah Teala barchamızga da o'zining cheksiz salamin, rahmatin ham barakatin erishtirsaydi. Bunga darsda inshaalloh ko'z tiyuvdan saqlovchi duolarni o'rganamiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'zining bir hadisida aytgan: Al-aynu haqqun, ya'ni ko'z tiyu haq. Ko'z tiyu degan narsa bor. Ham agarda kishiga ko'z tiysa, uning salomatligi nasharlanirga mumkin, uning ichki holati o'zgararga mumkin. Shunga ko'ra biz har vaqtda Alloh taolaga sığınırga tiyishmiz. Ko'z tiyudan saqlanar uchun birinchi sharoitda zikrda bo'lirga kengash etiladi. Гадәттә кеше Аллаһ Тааланы авыр чакта гына искә ала. Төрле зарарлардан сакланыр өчен даими рәвештә Аллаһ Тааланы истә тоту киңәш ителә. Һәрбер эшебезне Бисмиллаһир-рахманир-рахим дигән сүзләр белән башларга кирәк. Идән чыкканда, өйгә кергәндә, машинага утырганда, төрле эшләрне башкарганда шушы сүзләрне әйтергә онытмасак иде. Һәм шулай ук инде ла илаха иллаллах калимасын еш әйтеп йөрергә кирәк. Ягъни Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк дигән сүзләрне даими рәвештә әйтеп йөрсәк, Аллаһ Тааланы истә тотсак, без күп кенә начар йогынтылардан сакланачакбыз. Һәм бу сүзләрне тел белән генә түгел, күңел белән дә әйтергә кирәк. Шушы сүзләрнең мәгънәсен уйлап әйтергә кирәк. Аллаһтан башка беркем дә гыйбадәткә лаек түгел. Ягъни бары тик Аллаһ кына гыйбадәткә лаеклы, бары тик Аллаһ кына безне саклый ала. Без аның ниъмәтләрен кулланабыз, без аңа мохтаҗ, шуңа күрә без аны улуглыйбыз, мактыйбыз. Ла илаха иллаллах дигән сүзләрне еш кына әйтеп йөрсәк иде. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадисләрендә безне күз тиюдән сакланыр өчен кайбер дуалар белән таныштыра. Шундый дуа укырга киңәш ителә күз тиюдән сакланыр өчен. Аузу би калиматиллахи таммати мин кулли шайтанин ва хамматин ва мин кулли айнин ламматин. Ягъни Раббым, мин шайтанның зарарыннан, зәһәрле хайваннарның зарарыннан һәм начар күздән синең кимчелексез һәм тулы исемләренә сыйынам. Исемләреңә сыйынам. Әйдә шушы дуаны тагын бер тапкыр кабатлыйк. Аллаһумма аузу би калиматиллахи таммати мин кулли шайтанин ва хамматин ва мин кулли айнин ламматин. Шайтаннарның зарарыннан, зәһәрле хайваннардан, начар күзләрдән Раббым синең кимчелексез һәм тулы исемләреңә сыйынам. Шушы дуаны укып, үзебезне күз тиюләрдән сакларга тырышсак иде. Шулай ук галимнәребез әйтүенчә, күз тиюдән, сихрдән, бызымнан сакланыр өчен Кур'анның ахыргы 3 сүрәсен укырга киңәш ителә. Ихлас, Фалак һәм Нас сүрәләре. Шулай ук Аятул Курсины да уку бик күркәм булып санала. Димәк, күз тиюдән сакланыр өчен безгә Аятул Курсины, Ихлас, Фалак, Нас сүрәләрен еш кына укырга киңәш ителә. Аллаһ Таала барчабызны да күз тиюләрдән, бызымнардан, сихрлардан сакласа иде, барыбызга да Аллаһка буйсынып яшәргә насип булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.